Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? 6-01 йортының 9-нчы подъездын яңгыр вакытында су басты. Бу хәл нилектән килеп чыккан, Римма Султанова белеште. Канализация кыюсы аварияле хәлдә, моның өчен кем җавап бирә? 26-04 йортында яшәүчеләр ишек алдындагы балалар майданчыгы белән канәгать түгел. Урында Лилия Гатина булып кайтты. Яңгыр вакытында 6-01 йортының 9-нчы подъездын су басты. Шахта су белән тулган, лифтны да туктаттылар. Бу йортның түбәсендә капиталь ремонт бара. Электротехникалар идарә компаниясе урынга техник күзәтчелек һәм ремонт ясаучы оешма вәкилләрен чакырды. Подъездга нинди зыян килгән, моңа кем гаепле, Римма Султанова дәвам итә. Весь подъезд затопило, вот все эти ливневки, забита была ливневка после капремонта. Вот это мусор, потом попадает ливневка. Вот она, вот же мусор. Вы ее должны убрать, сложить в мешки, унести туда. Тогда никакой мусор туда не попадет. Идарә итү компаниясе вәкилләре әйтүенчә, төбәгә капиталь ремонт вакытында бу инде икенче су басу. Беренчесендә югары каттагы 2 фатир зыян күргән. Бу юлы яңгыр суы бөтен 9-нчы подъездны баскан. Здесь ни качество работ нет, ни сроки не соблюдаются, технологические процессы совершенно игнорируются. Здесь живут наши люди. Они надеются в дальнейшем, на лет 20-25, например, чтобы кровля не текла. Яңгыр суы чардакны, подъездны, подвалны, лифт шахтасын, лифтның үзен баскан. Ток сугудан сакланып, аны үзгәннәр. Яңгыр вакытында су 9-нчы каттан 1-нче катка кадәр аккан һәм һәрбер этажда менә шушындый күренеш. Без баш инженер белән барлык катларны карап чыктык. Яңгыр суы бәргән урынны да таптык. Ремонт ясаганда төзүчеләр яңа турбаны искесенә тыгып куйганнар булып чыкты. Ее не загерметизировали, не соединили как положено. В результате того, что ливневка была еще плюс ко всему забита строительным мусором, вода через верх, через это соединение выливалась в подъезд. Яңгыр яуганда халыкның күпчелеге эштә иде. Шуңа күрә фатирларга су үткәнме юкмы икән без әлегә белмәдек. Закон буенча подъездда яшәүчеләргә һәм подъезд милкенә килгән зыянны капиталь ремонт ясаучы оешмалар капларга тиеш. Будем разбираться, почему так произошло, и все расходы будет нести та организация, чья была эта вина. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Канализацияләүгә куркыныч хәлдә теләсә кайсы вакытта монда фаҗига булырга мөмкин. Мондый хәбәр Шалатовның кайнар элемтә телефонына битараф булмаган шәһәрдәшебездән килеп биреште. Һәр иртә саен ата-аналар балалар белән бу юл буйлап балалар бакчасына бара. 5802 йорты янында 2 балалар бакчасы арасында авария хәлендәге люк урнашкан. Тәүлекнең якты вакытында аны күреп булса, караңгы төшкәндә кое бөтенләй күренми. Запросто могут дети упасть, животные, кто гуляет, так. Сами может провалиться, все взрослые. Я в любом случае тут хожу с детьми и, опасаюсь, детей предупреждаю, вот тут не ходите, опасно, вот тут открывается люк, по-видимому, то что провалиться можно. Әлеге мәсьәлә буенча аңлатма сорап, без Үзәк район башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Аларның сүзләренә караганда, проблема турында беләләр һәм куркыныч кое урнашкан гаризаны алар автомобиль юллары предприятиесенә юллаганнар. Белгечләр әлеге проблеманы контрольгә алып, якын арада шишәргә вәгъдә иттеләр. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 15 ел югалып торганнан соң вафат итеп игълан иттеләр. Судка гражданинның элеккеге хатыны мөрәҗәгать иткән һәм аның 15 елдан артык яшәгән урыны турында берни дә билгеле түгел, аны вафат дип тану турында карар торак мәсьәләсен хәл итү өчен кирәк дип күрсәткән. Закон буенча гаризасы нигезендә 5 ел дәвамында туры урыны турында мәгълүмат булмаса, гражданнар суды тарафыннан әлеге зат вафат дип игълан ителә ала. Бу очракта Ярат Яршалы шәһәр суды карары белән моңа кадәр хәбәрсез югалган дип табылган булган. Сез ипинең сыйфатыннан канәгатьме? Роспотребнадзор идарәсенең Чаллы бүлекчәсе икмәк, күмәч һәм кондитер эшләнмәләренең сыйфатын тикшерү максатыннан кайнар элемтә уздыра. Шикаятьләр һәм сораулар 6 июльгә кадәр 8800 555 49 34 телефон номеры буенча кабул ителә.
Россияда пенсияға үстеме төлеу алу хукукына ие ауыл хезмәтчәннәре һөнәрләренең исемлеге киңәйтелде. 25 июньдә Россия премьер-министры Дмитрий Медведев пенсияға 25% өстеме алу хукукына ие ауыл хезмәтчәннәре һөнәрләренең исемлеген киңәйтү турында карарны имзалады. Документ үз көченә керде инде. Яңа исемлеккә һөнәренә, вазифасына, белгечлегенә, авыл хуҗалыгы техникасына, җитештерү җайланмаларына хезмәт күрсәтү һәм аларны ремонтлау, шулай ук авыл хуҗалыгы объектларына хезмәт күрсәтү бурычы кергән һөнәрләр өстәлде. Бирдә ярдәмче эшчеләр, кладовщиклар, кочегарлар, каравылчылар һәм сакчылар, авыл хуҗалыгы корылмаларын төзүчеләр, токарлар һәм эретеп ябыштыручылар, склад һәм гараж мөдирләре, инженер-механиклар һәм инженер-электриклар турында сүз бара. Карарда авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүче шәхси эшкуарлар да кертелгән. 26-нчы комплекста тагыннарны ремонтлаганнар, әмма сыйфаты начар. Спорт мәйданчыгы балалар өчен куркыныч тудыра дип зарлана шәһәрдәшләр. Уен элементлары искергән, өлешчә ватылган, балаларга урамда йөрерлек урын юк. Мондый хәл күп кенә комплексларда да күзәтелә. Куркыныч мәйданчыкларны Лилия Гатина барлап чыкты. 26:04 йорты каршындагы таганны ремонтлаганнар, әмма бирдә ял итү балалар өчен куркыныч. Поломать руку, ногу может, кто его знает. Всяко может получиться, как раскачает, вон здесь полетит так. Хезмәт күрсәтүче оешма директоры сүзләренә караганда, бу проблема турында ул шушы көннәрдә генә белеп алган. Вчера вечером данная качель была уже отремонтирована, а полный ремонт будет произведен в течение 2 суток. 7:09 йорты ишек алдында балалар майданчыгы 45 ел элек урнаштырылган. Бүтән җирдә шүпчәр, эскәмияләр ватык, спорт һәм уен элементлары күбесе өлешчә ватылган. Иҗтимагый җирле үзләре рәисе Дөрия Ризаддинова бу проблема турында белә. Ул 5 ел дәвамында грант акчаларын җәлеп итеп майданчыкны яңартырга тырыша. Бүгенге көндә бик авыр хәлдә балалар майданчыгы һәм спорт майданчыклары. Аны үзгәртеп булырга мөмкин, әгәр дә управляющая компания безне поддерживать итсә. Андый мөмкинлекләре управляющая компанияның юк. Электротехниклар идарә итү оешмасында бу проблеманы чишү өстендә эшлиләр, әмма даими рәвештә көтелмәгән чыгымнар барлыкка килә. С игрового комплекса неизвестные люди украли у нас крышу. Крыша будет восстановлена в конце этой недели, мы ее восстановим. Скамейки, которые периодически социальные элементы переносят подъезда к детской площадке, они будут перенесены завтра же в другое место. Мондый проблемалы балалар майданчыклары Яңа шәһәрнең 21-24 йорты ишек алдында да бар. Гомумән шәһәр буенча куркыныч ял итү урыннары бихисап. Җаваплы органнар ситуацияны контрольгә алырга вәгъдә итте. Шулай да аларның мондый хәлгә төшүендә шәһәрдәшләрнең дә үз өлеше зур дип искәртә алар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Күп балалы гаиләләргә Илбухтина һәм Калмаштан җир бирәчәкләр. Хәзерчә авылда андый гаиләләр 4 меңнән артык. Барысында тәэмин итү өчен 500 гектар җир кирәк. Илбухтинада йортлар төзү өчен 70 гектар, Калмашта 30 гектар урын бар. Әлеге җир кишәрлекләрен күп балалы гаиләләргә межа сызу эшләре беткәннән соң бирә башлаячаклар. Шәһәрдәшләрне ачык һавада лекция тыңларга чакыралар. Саф һавада белем проекты быел Габдулла Тукай яр буе амфитеатрында старт ала. Беренче лекция яңа мәгълүмати көндәлеккә җайлашуга багышлана. Килгән тамашачылар алдында фәлсәфи фәннәр кандидаты, Казан федераль университетының Яр Чаллы институты доценты Марина Яковлева чыгыш ясаячак. Очрашу 28 июньдә кичке 7 яртыда башланачак. Очрашу 1 сәгать дәвам итәчәк. Чарада катнашу бушлай. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Успей на горячую скидку 50%. Норка 39 тысяч, Мутон 8 тысяч. С 28 по 30 июня в ДК КамАЗ. Да. Датсон. Да, практичный. Да, доступный. Да, Датсон.